Menimse kitapxanaların rolü her yavrusun yazmışında zor orun tutar. Nail Әсхәтулы Гаетбаев, шагыйрь, язучы, драматург. Башкортостандың атказанган сәнгать эшмәкәре, Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре, Башкортстан Республикаһы Язучылар союзы рәисе. Бәләкәй сакта китаптарды укый башлагач, китапхана бар икәнен мин белмәй дә идем. Икенче класста шуңа миңа атай алып кайткан китаптарды укып беткәч, икенче класста шунда миңа атай әйтте, китапхана бар бит мәктәптә дип. Мен шунда библиотека дип алган. Мен шунда инеп, шунда китапларды күреп хайран калдым. Шул тик күп максат ул. Һәм иң гаҗәбе шунда, әле ул вакытта мен русча аңламай идем. Бу Сибай каласында. Шундагы китаптарды бер ел эчендә мен башкортча, татарча китапларды бөтенләй укып чыктым. Русчалары укымадым инде әлбәттә. Шунда миңа китапханасы апай әйтте, һин монда укып беттең ди. Мына каланың китапханаһы бар, үзәк китапханаһы ди. Шунда бар, анда китаптар, һин укымаган китаптар анда күп булыр дигәч, мен 3нче класста укыйм, 4нче булган микән. Шунда бардым. Шам ислап анда китаптар бик күп иде, мен анда кыландым, хайран калдым һәм бер юлы 10 китап алдым. 3нче класста бит бәләкәй генә малай, шуңа китапханасы апай әйтте, булай бит бик күп. Буны касан укып бетәң, улай күпләп алмай, әзләп ал дине. Ләкин мин ничектер ышандырылдым микән, уларны алып кайттым һәм бер аздан шул 10 китапты укып бетеп кире алып барган, ул китапханасы апай аптыраны, һин укып беттеңме? Шуңа һораулар бирде, китаптар буенча шуны ышанды. Менә шулай итеп монда укырга туры килде. Күп итеп. Һәм әлбәттә менә китапты бит кызыксынып укудан башка менә хәзер мин уйлыйм, ул шул тиклем китаптар, шул китапханалар ул кешене характерын тәрбияләүдә бик файдалы. Бер андагы бит менә дус булайык, Зинәбиеваның безнең өйдән Ямай Мостайкәрим, Дур оркестр, шуннан башкаларды укып, Фәти Саңгуловтың хикәяләрен укып, ул кеше үзенең менә әдәплек тәрбияләнә, Аллаһны хөрмәт итү тәрбияләнә, гадел булу, хезмәт ярату, шундай сифаттар элекке китапларда шул тиклем нык итеп ярылып тора, шундай максаттары китаптарның хикмәткәһендә, геройларның кылыктарында һәм әлбәттә ул мине генә түгел, шул совет заманында яшәгән балаларның характерын формалаштыруда зур роль уйнаган дип уйлыйм. Һәм әлбәттә менә совет заманы беткәч, бик күп китаплар килеп чыкты. Нигә ана шул әдәплек һәм башка кире сифаттарды данлаучы китаптар. Һәм әлбәттә менә чит илдән пропагандаһы, Совет Союзын бетерергә теләгән китап пропагандаһы максаты безнең илгә каршы, безнең халыкты таркатуга, юкка чыгаруга, безнең яшьтәге бозуга юнәлтелгән китапларды данлай башлаганнар. Һәм ана шундай язган китапларды алып чыгып, уларга Нобель премиясын бирделәр. Ана шул безнең әлбәттә идән, ана мәсәлән, Солженицинның теге Архипелаг Иголак дигән китабын, шуны ике отдел мәгълүматия сыруының ике бүлеге мәгълүмат дип язып, Солженицин әзерләп бирәләр. Һәм ул аны чыгарып, алактан махсус рәвештә ул бирәләр Нобель премиясы. Яңа шул тиклем теге югыйһә Архипелаг Иголактагы төньялган материалды ул Солженицин гомердә ия алмады. Шул җәһәттән әлбәттә китаптың абруен төшерергә бик күп көч салды. Чит ил оешмалары безнең илдә бетерергә, безнең халыкты таркатуга, патриотизм бетерергә тырыштылар. Ләкин шуңа карамай менә безнең китапханалар, шул Зәки Вәлиди исемендәге китапхананың
ролі, оның Зәки Вәлидинең исемен йөртүе, ул әлбәттә безнең халкыбызга тарихка ихтирам үстерүдә бик зур роль уйнай. Монда әлбәттә хәзер элек мин килә торгайм 2000 елларда төрле мәгълүматлар кирәк булганда китап укучылар залы һәрвакыт тулы була торган бит инде. Хәзер кеше әзрәк күренә. Ләкин барыбер ни генә булса да бүген компьютер заманында монда төрле мәгълүматты тиз табып була. Бер кайда булмаган, или онытылган, или югалган материалдарды табырга була. Шул яктан мин библиотеканың бүген Зәки Вәлиди исемендәге китапхананың роле зур дип саныйм. Һәм ана шул әгәр мин нидә булырга торган, Казакъстанда онда улар директоры без бөтен мәгълүматларны компьютерга күчерү белән мәшгуль бит дигәйне. Был 90 елларның башында мин мәдәният министрлыгында эшләйдем. Менә шул эште эшләргә кирәктер. Әгәр дә, мәсәлән, бер кеше шәхес турында, бер вакыйга турында булган материалларны бирергә тиһә, бөтенләй сыгара алып, шундай итеп, бергә йыеп, төйнәп бирү эшләнһә, әлбәттә, тагы да ныграк файдаһы булыр иде.